Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Кайбер шакларда берәр эшне башлап җибәрәсе килә икән, начар булган уй фикерләр килә безгә башка. Менә бизнесны башлап җибәрсәм, булмый инде ул. Менә өйләнсәм, хатын белән дә булмас микән, нормаль хатын булмый. Я моны эшләсәм, тоже булмый. Булай эшләсәм, тегеләй эшләсәм, күңелсез начар уй фикерләр килә башлый кайбер шакларда. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш-шайтанир раҗим. Ва ман юшрик биллаһи" Кемдә кем Аллаһка тиңдәш китерә икән, фәкәаннама харра минас-самаи. Ул күктән, аны күктән төшергән шикелле булалар. Фатахтафу ат-тайру ау tahwi bihi rih ila makanin sahih. Һәм шул вакытта аны чыпчыклар тотып алалар, яисә җил алып, җирак булган урынга ыргыта. Бу Аль-Хajj сурасы 31-нче аят. Ягъни буларның тормышлары тыныч түгел. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Таха сурасында шулай әйтә: "Ва ман арада ан зикри фа инна лаху маишатан данка." Кемдә кем Аллаһның зикреннән, Аллаһның Куръаннан, Аллаһның диненнән башын тартса, анарга авыр тормыш булачак. Бу дөньяда кагыйдә, кардәшләрем. Уйламагыз, кайбер шакларда без карыйбыз диннән булган, ерак булган кешеләргә теге тормышлары җайлы, яхшы бара шикелле. Бу фитрана, бу үзенчә бер кечкенә кыска гына вакыт кына ул. Барыбер гомумән карасан, Аллаһ субханаһу ва тааля бу тормышның кагыйдәсен бездә аңлата. Тормыш аларга авыр булачак. Коронавирус килде, все, үлемнән куркып йөри ул. Шулай бит. Там проблема килде, та проблемнан курка. Иман белән җиңелрәк. Һәм монда гына түгел, ахырда да шулай. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ман юшрик биллаһи фaqad харрама Аллаһу алейхи аль-җанна ва маъваху ан-нар ва ма лиз-залимин мин ансар." Маида сурасы 62-нче аят. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Кемдә кем Аллаһка тиңдәш китерә, анарга Аллаһ субханаһу ва тааля җәннәтне харам кылды." Бу дөньяда гына түгел проблема. Җәннәттә, кыямәт көндә дә проблема булачак. Әгәр дә имансыз булып китсә. Аның урыны җәһәннәм. Һәм җинәтчеләргә ди бер кайчан да оту булмас ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм әгәр дә буларга игътибар бирсәк, әлбәттә шул вакытта кеше депрессиядә төшә, андый кешеләр, нинди кешеләр? Ширк тиңдәш китергән, диннән ерак булган, Аллаһ субханаһу ва тааля турында начар уйлаган кешеләр депрессиядә, панический атакалар, бәхетсезлек, күңелсезлек, бу дөньяда аларга хас сыйфат. Ләкин бу сыйфатларга иманлы кешенең хакы юк. Иман китергән кеше дә бу сыйфатларга лаеклы булырга хакы юк. Күңелсез дә була алмыйсың. Панический атака да була алмый, депрессия да була алмый, күңелсезлек дә, Аллаһдан өмет үзү дә булырга тиеш түгел. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ягъни Аллаһның рәхмәтеннән өмет үзмәгез" ди Аллаһ субханаһу ва тааля. "Фа инна ма'ал усри юсра." Әлбәттә авырлыктан соң җиңеллек килә. Бу кагыйдә. Нәрсә генә безнең тормышыбызда булмасын, авырлыктан соң җиңеллек 100% киләчәк. Әгәр дә син теләмәсәң дә, теләсәң дә, барыбер ул киләчәк. Бу кагыйдә. Ибн Мас'удтан килә шундый сүзләр. Бу сүзләре заиф дип әйтәләр. Ибн Аби Дуньядан килә. Ләкин мәгънәсе галимнәр сахих диләр. Мәгънәсе дөрес диләр. "Валлази ла илаха гайру." Ягъни Аллаһ белән кыскача әйткәндә, Аллаһ белән ант итәмен. Башка илаһ юк Аллаһдан башка. "Ма а'та 'абд шай'ан хайран мин хусни зан билләh." Аллаһның кулына Аллаһдан, Аллаһ турында яхшы уй фикер булудан да яхшырак нәрсә бирелмәде ди. Ягъни Аллаһның кулына Аллаһ турында яхшы уй фикер ул иң зур нәрсә. Ни өчен? Ул дәвам итә. "Валлази ла илаха гайру." Аллаһдан башка илаһ юк, аның белән ант итәмен ди Ибн Мас'уд. "Ла юхсину 'абд биллаһи занна
illa a'tahu Allahu zannahu. Allah'ın kulu di. Allah turunda yaxşı uylasa, anarga, menä şul uy fikirden başka bir нәрсә birilmez. Yani eğer de Allah turunda yaxşı uylaysın, Allah Teala sana şu bire. Allah'dan gafu sırıysın, ama Allah Subhanahu Teala gafu ite deyip ışanasın demek Allah Teala gafu ite. Özün yumartlığını kursatasın, Allah yumart ikenligini aşanasın, Allah Teala sana karata yumart bula. Nindi naşrak bulmasın. İşi bizde, gayle bizde, bala terbiye ituda, cennetke ümitlerinde, bu turmuşta bəxtdə buluda, her bir nesede biz Allah Subhanahu ve Teala turunda yaxşı uy fikirde bulurga tiyişmiz. Mine bizning vazifamiz. Nersegine bulmasın. Hatta irtega ulasın deseler, baribir Allah turuna yaxşı uy fikirde bul. Çünkü bu turmuş bilan g'imir cheklanmagan. Agar da bu turmuş bu dünya bilan cheklangan bo'lsa, birimiz de bunda o'tirmas edik. Birimiz de bismillah aytmas edik. Albatta kimdir muhabbatga qarata, Allohga qarata muhabbati bilan g'iybat qilar, lekin u az kishi bo'lar. Lekin qiyomat kuni bo'lar. Ham bu turmush bilan g'imir cheklanmagan. Demak, Alloh turida yaxshi o'y fikrda bo'lsan, Alloh taolo inshaalloh jannatga kiritadi. Siz ul hadisni bilasiz, iskarni aytisham. Bir vaqtda Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bir sahobaga kelib, o'lim yostog'ida o'tirgan sahobaga kelib, ayta, o'zingning hissini turda silali. Allah'ın yumartlığı turda iska düşürgeçti, rahat jingil bulup ketadi. O'zimdan günahlarımı iska düşsem de korqa başlayım Allah'dan di. Yani bu Allah'ın yumartlığına ümitlene, Allah'a ümitlene, lakin günahlarını iska algaç korqa. Şu vaqtda Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şatlandı. Her bir kişi menahul şul hizben ulatırgan bulsa, ol korkkan нәрсәдән yirak bulacak. Ümitlegen нәрсә onlarga birilir di. Yani Allah'tan da yaxşı uylasan, inşallah bu dünyada da bəxtli bulacaksın, gelecekte de. Biznesinde oңuшлы bulacak, başka işlerinde oңuшлы bulacak, gailede de bir нәрсә bulacak. Lakin şul vakitte kayber şartlarda hata işli. Mesela biznes plan koya özüne. Aha, bir aydan sonra $1 milyon işlerge tiyiş. Lakin $1 milyon tugul bu 500'ni işledi. Все, olmadı bit. Bu нәрсе Allah turdan naşar uylay başlayı. Bu hata. Bu fikrin senin şeytandan. Ne işin? Çünkü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, "Acaban li amril muslim." Mümin kişinin iman getirgen beden hali acapti. Acap. Ne işin? İnne amrahu kullahu lehu hayr. Neseyde tırmışında bulmasın, bütünesi onun için hayırlı. وَلَيْسَ ذَٰلِكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِمُؤْمِنٍ. Hem bu bir kimge de, iman getiren bendelerin başka bir kimge de birilmegen. Demek, eğer de sen $1 milyon planlaştırdın, lakin 500'ni aldın, demek bu 500'i sana hayırlırek. Objektif ravuşta, bu dünyaya hem ahiretke karata, bu sana hayırlırek, sen ıttın diyen söz. Gailede de şulay, başka işlerde de. Nerse ne bulmasın kardeşlerim, Allah turunda yaxşı uy fikirde bulayıq. Hem ıtaşak biz. Bu dünyada da, gelecekte de. Bir baba etmişti, biz cennetke lekmesek kim leksin edi? Mine şunda ümit bulurga tiyiş. Allah Teala her birimize de kardeşlerim, bu dünyada da bəxtli bulup, gelecekte de Firdevs cennetlerine birinçilerden hesapsız görürge nasip edeseydi. Maksatımız bu dünyada kardeşlerim cennetke kırıp olsaydı. Çünkü bu maksat ben yaşasak, Allah'ın ismini kötürəbiz deyip yaşasak, bu dünyadaki meseleler özleri şişilip bara. Bu bizning turmushimizning qoidasi. Subhanakallahumma bihamdik, la ilaha illa anta, astagfiruka va atubu ilayk. Vallohu sami'ud du'a.